عن عبد الله بن عمرو وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال بلغوا عني ولو آية. Габдулла бин Гамрдан риваять кылына, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: башкаларга миннән бер генә аят булса да ирештерегез дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ирешкән дин ислам дине һәм ул Коръән белән билгеләнә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең башкаларга миннән бер генә аят булса да ирештерегез дип боеруы исламга чакыруның, дәгъватның никадәр әһәмиятле икәнен күрсәтә. Һәм бу үзен мөселман санаган һәркемнең бурычы булып тора. Бу хадистә башка нәрсә түгел, фәкать бер аятны генә булса да ирештерү турында әйтелә. Ислам диненә чакыруның, ягъни дәгъватның мактауга лаек булган иң яхшы гамәл икәнен күрсәтеп Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, ислам динендә, Коръән юлында файдалы эшләрне, изге гамәлләрне кылган хәлдә Аллаһка иман китерергә һәм ислам динен кабул итәргә кешеләрне чакыручы мөселманның сүзеннән дә күркәмрәк, файдалырак сүз булырмы? Һәм ул һәр кайда әйтәдер, мин мөселман дип. Ягъни бу эш һәр мөселманның бурычыдыр. Бу эшләрне эшләргә мин бурычлымын дип. Һәм инде бүген үзен мөселман итеп күрсәтүче һәм ислам диненә аркаланып үзенең мәнфәгатен тормышка ашырырга теләүчеләр күп, сүз алар турында бармый, бәлки чынлап та ихлас күңелдән үзен мөселман санап, башкаларга мөселманлыгын үзенең эчке һәм тышкы кыяфәте белән күрсәтүче, күрсәтергә тырышучы һәм шулай итеп ислам динен башкаларга таратучы, башкаларга динен, башкаларны дингә өндәүчеләр турында бара. Һәм әлбәттә инде бүгенге көндә җәмгыятьне хурлаучылар күп, тәнкыйтьләүчеләр аз түгел. Бу эш белән бөтенесе дә шөгыльләнә. Һәм кызып китеп дин әһелләре дә хәтта шөгыльләнәләр. Һәм инде бәлки әмма Аллаһ Тәгалә аларның сүзләрен түгел, бәлки Аллаһка иман китерергә һәм ислам динен кабул итәргә чакыручының сүзләреннән күркәмрәк һәм файдалырак сүзләр бармы ди. Һәм инде шушы сүзләрне күркәмрәк дип атый. Ислам диненә кабул итәргә, ислам динен кабул итәргә чакыручының сүзләрен. Һәм инде чынлап та бүген күп очракта инде менә әйтеп киткәнемчә инде шушы җәмгыятьне хурлауга кайтып кала, ни генә булса да. Һәм инде уйлап карасак, миллионлаган мөселманнар ширккә, көферлеккә батканнар. Дин күтәрелми дип әйтүчеләр күп булса да, дин күтәрелә, күтәрелә. Әмма шул ук вакытта, әйткәнемчә, күп кенә мөселманнар дөнья буйлап караганда миллионлап алырга да була торган көферлеккә баткан. Һәм инде бүгенге көндә үзебезнең арада намаз калдыру, ураза тотмау турында инде әйтеп тә торасы юк. Һәм инде шуның кебек кайберәүләр тыелган гамәлләрне гадәтләренә алу. Мәсәлән, инде менә монда нидән ураза җиткәч, нигә ураза тотмыйсың дип кайберәүләргә әйтәсең, мин тәмәке тартам, шуңа күрә ураза тотмыйм, тәмәкене ташлый алмыйм. Ягъни тәмәке тарту үзенә ул инде шу уразаны тотмауга сәбәп иттереп ала. Шуның кебек кайберәүләр инде башка йөкләтелгән гамәлләрне үтәмәүләрен инде өстенләренә йөзгә тыелган гамәлләрне үтәүләрен сәбәп иттереп алып, өстләренә йөкләтелгән фарыз гамәлләрен үтәмиләр. Һәм шуңа күрә дә инде кайберәүләр намазларын укысалар да, уразаларын тотсалар да, һәм туганнары, дуслары белән төрле аракылы мәҗлесләрдә утыруларын һәм шулай ук дөнья малы өчен дип ришвәт бирүләрен, алуларын, рибага керүләрен дәвам итәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Бәни Исраил кавеменең түбәнчелеккә төшүе шулай башланды, әгәр дә араларыннан берсе икенчесенең ярамаган эш эшләвен күрсә, аны Аллаһыдан курык, бу эшеңне эшләмә дигән сүзләр белән тыйды. Әмма әйтелгән кеше аны тыңламаса да, ул аның белән элеккечә бергә утыруын, ашавын һәм эчүен дәвам итте. Һәм бу күренеш өстенлеккә чыга башлагач, Аллаһ Тәгалә берсенең калебен икенчесенеке белән алыштырды, ягъни начар тәэсир аркасында тугрыларның да калебләре гөнаһлыларныкы кебек булды. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Маида сүрәсенең 78-дән алып 81-гә кадәр булган аятларын укыды. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوا لبئس ما كانوا يفعلون ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Маида сүрәсенең 78-дән алып 81 аятка кадәр булган аятларны укыды һәм Аллаһ Тәгалә бу аятларда әйтә: Бәни Исраил кафирләре Давыд һәм Мәрьям улы Гайсә теле белән ләгънәт ителделәр. Бу җәза аларга зур гөнаһлары һәм хаклык чигеннән үтеп киткәннәр өчен тиеш булды. Алар үзләре кыла торган бозык эшләрдән, батыл игътикадлардан бер-берсен тыймадылар. Нинди яманлыклар аларның эшләгән эшләре. Әлбәттә, күрәсең, ышанып дин тотучыларның күбрәкләре кафирләр ягына авышып аларга дус булалар. Нинди ямандыр ахирәттә үзләрен каршы алачак бу кафир эшләре. Аллаһ Тәгаләнең ачуы һәм газапта мәңге калулары. Әгәр алар Аллаһдан пәйгамбәргә иңдерелгән Коръәнгә ныклап ышансалар, әлбәттә, кафирләрне дус тотмас иделәр, ләкин аларның күбрәге фасиклардыр. Шуннан соң Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: Аллаһ белән ант итәмен, сез яхшылыкка боерырга, начарлыктан тыярга, залимнең, җәберләүченең кулыннан тотарга, аны гаделлеккә буйсындырырга һәм хаклык кысаларында торырга тиешсез, диде. Һәм инде чынлап та инде дингә өндәү ул һәр беребезнең дә эше. Ул инде ни дин әһелләренең генә эше түгел. Бүген күп очракта шулай дип кабул итәләр. Әмма бар безнең балаларыбыз, якыннарыбыз, туганнарыбыз. Без инде барысын да өндәргә тиешбез. Һәм инде шунсыз бармый Аллаһ Тәгалә шулай иттереп яраткан адәм баласы диндә генә, шәригать кысаларында гына яши ала. Без шуны халыкка ирештерергә тиешбез. Әгәр дә инде кеше дәгъват белән, без инде дәгъват белән шөгыльләнмибез икән, һәм инде бу үзебезнең афәт бәлаләргә, тормышыбызның инде яманлыгына китерәчәк. Һәм инде шуңа күрә дә бүгенге көндә дин әһелләренә генә тапшыру ул инде ул дөрес түгел, чөнки барыбыз бергә алып барырга тиешбез. Һәм инде әгәр дә асылда уйлап карасак, дин әһелләренең менә шул мәчеттән генә алып караганда да төзелешен дә төзергә кирәк, мәдрәсәсен дә алып барырга кирәк, җылысына да, утысына да, ниенә дә, бөтенсенә дә кирәк. Әгәр дә без бөтен халык белән шушы проблемаларны хәл итсәк, әлбәттә, дин таратуга тиешле кешеләрнең вакытлары күбрәк калыр иде. Һәм инде укытучылар да шушында килгән шәкертләр белән, менә монда утырган шәкертләр, һәм инде аларны укытып, аларны тәрбияләп шөгыльләнәләр. Һәм инде очраклар була, әлбәттә, инде балаларын китерәләр, инде башкалар янында йөреп, әзрәк җүнле булмасмы дип китергән очраклар да бар. Шуңа күрә укытучыларның да мәшәкатьләре дәрес бирү генә түгел, ә тәрбияләү дә. Мөхтәрәм җәмәгать, шуңа күрә бу эш барыбызның да эше, дин тарату, дәгъват кылу, исламга чакыру. Әгәр дә алай булмаса, ул инде афәт балалар киләчәк. Һәм инде пәйгамбәребез Худайфа радыяллаһу анһу риваять кылына, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: Валлази нафси биядихи лата'мурунна бил магруфи ва латанхаунна ганил мункари ау ла юшиканналлаху ан ябгаса алейкум гикабан минху сумма татгунаху фала юстаҗабу лакум. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: үзенең кулында минем җаным булган Аллаһ белән ант итәмен, яисә сез кешеләрне яхшылыкка өндәп начарлыктан тыячаксыз, яисә Аллаһ Тәгалә сезгә үзенең газабын җибәрәчәк. Шуннан соң сез Аллаһка ялварып дога кылачаксыз, әмма сезнең догаларыгыз кабул булмаячак. Ягъни бу эш барыбызның да бурычыбыз, һәм инде әгәр дә ди шуларны эшләмәсәгез ди, сез ди кешеләрне яхшылыкка өндәп начарлыктан тыячаксыз, һәм ди әгәр дә шулай эшләмәсәгез, Аллаһ Тәгаләнең газабы киләчәк ди. Шул газап килгәннән соң кылган догалар кабул булмаячак. Һәм инде чынлап та инде менә соңгы елларда без инде Әле менә карасак, бер кемнәр монда олы яшьтәгеләр 20-30 еллар бер нинди ураганнар ниләр булмыйдыр. Аның турында күп әйтәбез инде. Ул инде һаман-һаман әйтү дә була торгандыр. Әмма менә быел булды кыш көне, хәзер әйтелә, кыш көне мондый бер чынлап та кыш көне бернинди ураган да булган. Ә карагыз, һәр кышта була. Менә бу гадәти хәлгә әйләнә. Һәм инде әгәр дә инде дингә кайту булмый икән, әгәр дә дәгъват эшен тиешенчә алып бармыйбыз икән, ул вакытта инде бу нинең тормышның ахыры хәерле бетмәячәк. Һәм безгә кадәрге күп кавемнәргә килгән афәт бәлаләр, аны да онытмаска кирәк. Һәм инде тагы бер кабат әйтәм, диннең тиешенчә таралмавында бер имамнарның гына гаепләргә кирәк түгел. Ул бөтен мөселманнарның өсләрендә хаклары. Һәм Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Сезнең арагызда шәригатьне яхшы белгән кешеләр әлбәттә булсын. Алар сезне хәерле эшкә чакырырлар, фарыз гамәлләрне, башка яхшы эшләрне кылырга әмер бирерләр һәм фәхиш, хәрам һәм бидгать гамәлләрдән каты тыярлар. Әнә шундый җитәкчеләре булган җәмәгать кенә һәлак булудан котылып өстенлек табучыдыр. Һәм инде бу аят яхшылыкка өндәп начарлыктан тыюның фарыз кифая булуына дәлил. Һәм бит бүгенге көндә әйткәнемчә тиешенчә үтәлми. Инде шуңа күрә дә инде нидән яшьләр менә киләләр, яшьләрнең менә мин күпмен итәм, миңа инде каршы әйткәннәр дә бар. Алгы рәткә басма, бу да үзенә күрә дәгъват булып тора. Без бит әхлак белән кешене чакырырга тиешбез. Безнең намаз укуыбызга карап кына кеше килми. Кеше безнең нинди гамәл кылуыбызга карап килә. Шуңа күрә мәчеткә йөри торган бабайларның ихтирам итү, без аларны менә шунда ихтирам итмәсәк, башка җирдә ихтирам итә алмыйбыз. Менә бу да үзенә күрә. Менә монда килгәч күрешеп бергә, шул бабайларга сәлам биреп, шул бабайларны кочаклап, ә теге ни булса да ул да шулай дәгъват булып тора. Ниндидер бер кечкенә генә малай, әле мәктәпкә дә укырга килмәгән, бер кулын артка куйган, икенче кулы белән бабай белән күрешә, 90 яшьлек бабай белән бер куллап күрешә. Кая икенче кулың дигәч, ансы белән ярамый күрешергә дип. Һәм инде менә бу үзебезне тотуыбыз, әгәр дә карарга кирәк. Һәр вакытта теге белер белмәс киенчә хәдистә шулай әйтелгән, хәдистә былай әйтелгән дип йөрү кирәк түгел. Һәм инде карасаң, кайсы гына халыкны алып карасаң да, олы кешеләргә ихтирам бар. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтә, олыларны ихтирам итмәгәннәр миннән түгел ди. Менә ул дәгъват дигәч, дәгъватны алы әллә ни карарга кирәк түгел, бөтен Коръәнне яттан белеп, Коръән хафиз булып, андыйлар бик сирәк була. Андыйларны Аллаһ Тәгалә ул кавемгә нигъмәт иттереп кенә җибәрә. Һәм инде менә шул гади генә эшләрне, гадиләрне эшләү, эшли ала торганнарын эшләргә кирәк безгә. Һәм кайда гына күрсәк тә бер-беребезне ихтирам итеп, бер-беребезне якын итеп, бер-беребезнең кимчелеген күрмичә йөрсәк, шул вакытта менә дәгъват була торгандыр. Һәм инде нидән әгәр дә карасак, менә урамдагы ниләрне йөриләр, әле һаман да йөриләр, ипләп кенә, парлап кына йөриләр, егавислар. Алар бер вакытта да каршы әйтмиләр, бер вакытта да кычкырмыйлар. Синең килеп, син тегеләй эшләмисең, болай эшләмисең дә. Сез кем дисәң, без мусульман дип җавап бирәләр иң элек. Аннары китәләр диннәрен аңлатырга. Менә шулай яхшы, яхшы ни дип. Һәм нәтиҗәсен карасак, безнең күп кенә кардәшләребез шуларга ияреп йөри. Татарлар аларның күбесендә ияреп йөри торган, башка ниләр түгел. Һәм инде, һәм безгә дә менә дингә чакырганда теге артык ни белән, басым белән түгел, ә матур иттереп, күркәм холык белән, күркәм әдәп белән чакырырга кирәк. Һәм мусульманнар шулай булырга тиешләр дә. Дәгъват белән шөгыльләнгәндә генә ислам дине киң тарала, бөтен дөньяга тарала. Дәгъват туктау белән ислам да туктый. Аллаһ Тәгалә шушы дәгъват белән тиешенчә шөгыльләнгәннәре өчен генә мусульманнарны өммәтләрнең иң хәерлесе дип атый. Дәгъват белән шөгыльләнгән өчен генә. Һәм Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Кунтум хайри, кунтум хайра умматин ухриҗат линнаси та'муруна бил мәгъруфи ва танхауна ганил мункари ва ту'минуна биллаһ. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам өммәте, сез дөньяга чыгарылган өммәтләрнең иң хәерлесе булдыгыз. Кешеләрне хәерле эшләргә, хәерле гамәлләргә өнди белү белән өндәдегез һәм бозык, зарарлы эшләрдән тыя белү белән тыйдыгыз һәм Аллаһка хак ышану белән ышандыгыз. Һәм инде шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, яхшылыкка өндәүне һәм начарлыктан тыюны инде хәтта иманнан да алга куеп әйтә. Һәм инде шушы дәгъват кеше беренче планда булганда гына ислам дине киң таралырга мөмкин. Һәм инде әгәр дә без шушы мәчеттә генә карасак та 400 ләп кеше дип әйтсәк тә, әгәр дә без тиешенчә эшләгән урыннарыбызда, ниләребездә, гаиләләребездә, туганнарыбызга таратабыз икән, бу никадәр зур көч булыр иде. Хәтта бер мәчетне генә алып караганда да. Ә бөтен шәһәр буенча алып карасак, ул никадәр ни була. Һәм без бит куркытабыз менә, нәрсә дә булса, кем дә булса урлый башласа, берәр нәрсә эшләсә, син аны кара, сине бит утырталар моның өчен. Сине бит болай итәләр, сине үтерәләр, аталар анда, көчләү ярамый, нитү ярамый дип куркытабыз бит. Ә ни өчен менә патшаларның патшасы булган Аллаһ Субхана Тәгаләнең кануннарын без аңлатмыйбыз һәм инде дөньялыкта утыртмаса, ахирәттә тәмугка ыргыталар бит. Мәңгелек тәмугка керә. Шулар белән кисәтмибез һәм үзебез дә шулардан сакланмыйбыз дип әйтсәң дә була торгандыр инде. Һәм бәлкем инде монда мал бетәр, ризык өзелер дигән курку иманнан көчлерәктер. Ә бит малны, ризыкны Аллаһ Тәгалә бер үзе генә бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәмур әһләкә бис-салати вастабир галәйһа ла нас'алука ризка нахну нарзукук вал гакибату литтаква". Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, өй әһелләреңне һәм өммәтеңне намаз укырга боер. Ярлы булсаң да намаз уку, намазга өйрәтү һәм намазга боеру мәшәкатьләренә сабыр ит. Без синнән ризык сорамыйбыз, бәлки без сине үзебез ризыкландырабыз. Бит эшнең ахырдагы уңышы һәм шатлыгы тәкъва кешеләр өчендер. Һәм инде мин күпме ниләрдә шу вәгазьләрдә әйткәнем бар. Аллаһның рәхмәте яусын менә йөри торган бабайларыбызга. Мәетләр юып йөриләр. Һәм инде бүген менә алар уртача дисәң дә, киме дисәң дә 75 яшьтәге. Һәм мин мәчеткә килгәндә 75 яшьтәге бабайлар мәет күммиләр иде инде. Алар мәҗлескә генә йөриләр иде. Ә бу бабайлар, Аллаһның рәхмәте яусын, әле һаман да дәвам итәләр. Һәм аннан соң 20 ел беркем юк. Беркем юк. Аңынчы бит инде менә кешелек юк түгел, бар бит инде. Чөнки дөнья малы кирәк, оныкка квартир кирәк, кемдер ипотека алган, кемдер заводта эшен дәвам итә. Ә мәчеттә менә бу эшләрне кем эшләргә тиеш соң? Әзрәк дөньяны калдырып торыйк инде. Уртача яшь бит безнең 63, 65 яшь. Һәм инде ул нидән соң үлгәнче эшләп, үлгәннән соң ахирәткә бит бер әйбер дә алып китеп булмый. Һәм инде шуңарга күрә дә ризык дип нитмик. Менә Аллаһ Тәгалә бу аятта әйтә бит, ризык сорамыйбыз, бәлки без сине үзебез ризыкландырабыз ди. Безнең заводка эшләгәннән килми ризык. Ризык килә Аллаһ Тәгаләдән. Һәм инде шуны аңларга кирәк. Без һәр нәрсәне, һәр эшне Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылырга тиешбез. Мал, ризык Аллаһ Тәгаләнеке. Әгәр дә берәү акчасы күп дип гыйбадәт кылырга мөмкинчелеге булмаган эшкә урнаша икән һәм шул сәбәпле өстенә йөкләтелгән гамәл гыйбадәтләрен үтәми икән, эштән куарлар дип мөселманлыгын яшереп йөри икән, нинди иман турында сүз алып барырга була монда һәм нинди дәгъват турында алып барырга була? Һәм монда кемне гаепләргә була? Кыямәт көндә бит җавап биреп булмый. Һәм шулай ук пенсиягә чыккач та эшкә урнашып, әгәр эштән җомгага килеп булмый икән, анда тоже акланырга урын юктыр инде. Пенсиягә инде пенсия бирәләр сиңа инде. Инде ахирәт турында уйларга кирәк, халкыбыз турында уйларга кирәктер бит. Һәм Әбу Һурайрадан Әбу Һурайра радиаллаһу анһу риваять кылына, Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Кайчан минем өммәтем дөньяны олуглый башлый, алар ислам дәрәҗәләреннән мәхрүм булалар. Ә кайчан алар яхшылыкка өндәп, начарлыктан тыюны ташлыйлар, алар вахи бәрәкәтеннән мәхрүм булалар. Ә кайчан алар үзара талаша башлыйлар, Аллаһ каршында түбәнчелеккә төшәләр. Һәм инде шулай әйтәләр инде, менә ни дип, менә бу аят нидән генә, хәдистән генә караганда да, чынлап та дөньяны олуглау белән ул дөнья олугланмый. Киресенчә, адәм баласы гына түбәнчелеккә төшә. Хәзрәтләр белән үткәрдек монда ни актовый залда круглый стол, бөтенегезгә игълан иттем. Сораулар бардыр, ниләр бардыр, килүче һаман да шул үзебезнең остазлар, укытучылар һәм шәкертләр, үзебездән башка ни юк. Ну, сорау бардыр бит инде, бар да кызыксыну, бергә булу, бергә нитү, ул кирәк бит инде. Менә мөгаен, әле анда күбесе телевизорда карап утыра торгандыр. Һәм инде мин инде кемнедер тәнкыйтьләсәм дә инде дөрес кабул итегез инде. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең дине аны бергә булганда гына алып бара алабыз. Бер имам, бер укытучылар белән генә алып барып булмый. Һәм бүген инде үзен мөселман санаучылар күп. Әмма ахирәтне аз искә төшерү сәбәпледер. Динне дәгъват кылу юк дәрәҗәдә. Һәм тагын бер кабат әйтәм, бабайларга рәхмәт әйтәм, алар бернинди сектаны да, бернине дә дәгъват кылмыйлар. Һәм менә монда утырганнарыбызның күпләре аларның дәгъват аркылы мәчеткә килгәнбез. Өче, җидесе, кырыгы күмү йолалары вакытында сөйләп нитеп. Алар мәчеткә килегез диләр, үзләренең бар булган белемнәрен җиткерәләр, шушы бар булган белем белән дингә өндиләр. Ә бүген карасаң, яшьләр арасында бигрәк тә һиҗрәт кылырга кирәк, күчеп китәргә кирәк, бу ислам дәүләте түгел. Һәм инде җихад кылырга кирәк, хәлифәт төзергә кирәк дип. Ул бит дингә тарту түгел, ул менә шу үзләренең партияләренә тарту гына була. Ә аларның алар үзләре кемгә ияргәндер, ансы безгә мәгълүм түгел. Аларның да ияртүчеләре бар, һәм ул бушка гына ул эшләр алып барылмый. Һәм инде дин ул гади. Ул биш баганага, үзара ихтирамга, бер-береңә ярдәмләшүгә, олыны ихтирам итәргә, яшьләргә дөрес тәрбия бирүгә нигезләнгән. Башкаларны яхшылыкка өндәү әйбәт, әлбәттә. Әмма алда әйтеп кителгәнчә, өндәүче беренче чиратта үзенең сүзенә тәңгәл килергә тиеш. Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгалә һәммәләребезне дә иң хәерле, иң хәерле өммәт әгъзалары булуыбызны насыйп кылсын. Всевышний Аллах сказал: ищи слова могут быть лучше, чем того, кто призывает к Аллаху, совершает добрые дела и говорит: я есть один из покорных Аллаху. Хазрат Джарир бин Абдуллах радиаллаху говорит, что он слышал, как Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что когда какой-нибудь человек из народа совершает грех, и они не останавливают его, несмотря на то, что у них есть на это возможность, тогда Аллах посылает суровые наказания на них до их смерти. Айша радиаллаху анха рассказывает, однажды Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям вошел в дом, и я заметила по его лицу, что произошло что-то очень важное. Он ни с кем не разговаривал и, сделав тахарат, вошел в мечеть. Я, приложившись к стене, стала слушать, что он скажет. Он сел на мимбар, и после восхваления Аллах сказал: о люди, истинно Аллах Тааля говорит вам приказывать людям добро и отстранять их от зла, чтобы не настали такие времена, когда вы будете считать дуга, но он не будет принимать их. Вы будете просить о своих нуждах, но он не будет давать вам. Вы будете просить его о помощи против ваших врагов, но он не будет помогать вам. Сказав это, он спустился с минбара. Рассказывается Абу Хурайра, радиаллаху анху, что Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям сказал: когда мои последователи начнут возвеличивать этот мир, их сердца будут лишены достоинства ислама. А когда они бросят приказывать добро и запрещать зло, они будут лишены бараката откровений. А когда они будут ссориться друг с другом, они падут в глазах Аллаха. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات ذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء.